Бәхетлеме кеше дөньяда, ай туганда, җиргә туса да, бишегендә көлеп ятканда, күз тиярлек матур булса да, туган илем минем димәсә, анам диеп янып көймәсә, шишмә суын учлап эчкәндә, йөрәгендә шатлык сизмәсә, нигә туган кеше дөньяда? Бәхетлеме кеше дөньяда? Киемнәре ефәк булса да, сандугачлар сайрап торганда, бакчаларда гөлләр җыйса да, гомергә бер кайгы күрмәсә, бер моңланып җырлый белмәсә, арып талып килгән юлчыга түрләрендә урын бирмәсә, кем булгансың кеше дөньяда? Бәхетлеме кеше дөньяда? Бизәкләре алтын булса да, хөрмәтләре көмеш табакта, өстәлләрдә тулып торса да, кулларында сөйгән булмаса, тир тамчысы битен юмаса, гомере буе икмәк ашап та, тозлы тирнең тәмен тоймаса, тук булган кеше дөньяда? Бәхетлеме кеше дөньяда? Тормыш юлын җиңел үтсә дә, матур ярлар аңа үзләре, йөрәкләрен бүләк итсә дә, мәхәббәтнең кадерен белмәсә, үз йортына бала килмәсә, иртән торып, елмаеп әтисенә карап көлмәсә, ни тапкансың кеше дөньяда? Бәхетлеме кеше дөньяда? Ят җирләрдә рәхәт турса да, гөмбәзләрен буяп алтынга, асыл таштан сарай корса да, туган йортын кабат күрмәсә, туган җиргә ятып үлмәсә, яз көнендә чәчәк куярга каберенә дуслар килмәсә, ник яшәгән кеше дөньяда? Бәхетлеме кеше дөньяда?